Әссәләмә галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр! Мәүлид ае тәмамланып килә. Ай дәвамында шул уңайдан бик күп дини чаралар үткәрелде. Иман нуры мәчетендә дә абыстайлар өчен һәр елдагыча Мәүлид кичәсе узды. Әлеге мәчетнең имам-хатыйбы Нияз хәзрәт Закиров шул кичәдә яңгыраган вәгазен конкурска юллаган. Вәгазь Мөхәммәд саллаллаһу галәйһиссәламгә багышланган. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين Muhammed aleyhissalatu vesselam turunda Allah Rabbul İzzi Kur'an-ı Kerim'de ayta estaizu billah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Muhammed Peygamber'de sizin için zor misal var diye. Hakikatte diye Allah Teala. Muhammed Peygamber'de, onun tırmışında, onun sözlerinde, ima, sizin için, halk için, ümmet için bir zor misal var. Gayşe anamızga birer kişi turunda bu kişi nindi miken deyip sıraganda ir kişi turunda en eybet bilüşü kim? Onun hatını. Кайбер кеше әйтә әнисе, мин әйтәм җәмәгать әни өчен бала ул гел бала, ул аның өчен гел әйбәт. Әни кеше өчен. Ул баласы турында начар әйтмәс. Шуңа күрә Расул алейхиссалату вәссәлам бу дөньядан аерылганнан соң, сахабәләр сорауларын кемгә бирергә тырышканнар? Аның хәләл җефетенә, Айша радиаллаһу анха. Аның янына килеп, "Я Айша, нинди иде Мөхәммәд соң ул?" дип сорагач, "Нинди иде Мөхәммәд?" Гайшә анабыз аларга җавап биреп, нәрсә әйтте? Сез Коръән укымыйсызмыни ди? Коръән укымыйсызмыни сез? Я Айша, ничек инде без Коръән укымыйбыз? Көндә Коръән укыйбыз. Инде өч көн, өч төн дигәндә хатимнәр чыкканнар сахабәләр. Һәр вакыт Коръән укыйбыз без диләр. Җавабы нинди иде? Кана хулкухул Коръән. Аның эчке дөньясы, аның әхлагы Коръән иде. Ул тере Коръән иде, хөрмәтле җәмәгать. Ул өйрәткән динне сүздә генә калмады. Бездә сүздә кала ул күп вакытта. Ә аның нәрсә әйткән сүзе, аның тормышында кешеләр аны күрделәр, ул тормышында да чагылды. Шул хикмәт. Рәсүлебез алейхиссалату вәссәлам шундый йомшак кеше иде. Гаҗәеп аның әхлагы, аның хәдисендә дә үткән, буисту лиютаммима макаримал әхлак, нәрсә өчен җибәрелдем мин дигән. Мин Аллаһ Тәгалә җибәрде әхлакның иң югары дәрәҗәсен күрсәтергә. Рәсүл алейхиссалату вәссәлам дәверендә уйлап карагыз әле, шундый пәйгамбәр килгән, хатын кызның дәрәҗәсен бик зур югары дәрәҗәгә куйган. Аллага шөкер, нинди рәхәттә яшибез без хәзер, хөрмәтле җәмәгать. Нинди мәчетләр эчендә утырабыз без бүгенге көндә. Нинди ризыклар ашыйбыз без бүгенге көндә. Укыйсың килсә укы, эшлисең килә килсә эшлә, тырыш. Иншалла Рахман Мухаммад алейхиссалату вәссәлам тәрбияләгән юлдан барырга барчабызга да насыйп әйләсен. Ла илаһа илля анта субханак инна кунна миназ залимин. Барча мактаулар, хәмде-сәнәләр юктан бар кылучы, шушы дөньяны яратучы, вә һәм дә шушы дөньяга безләрне кешеләрне халифа патша иттереп куючы Алла субханаху ва таалагә ичсез-чиксез рәхмәтләребез, шөкраналарыбыз булсын. Вә һәм дә шушы дөньяга, дөнья мәктәбенә безгә рухи остаз булып җибәрелгән, дин сабакларын өйрәткән, якты юлны күрсәткән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең рухларына, рух шәрифләренә барчабызның догаларыбыз, салаватларыбыз ирешсен. Барыгызга да исәнлек-саулык теләп бүгенгә саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Әссәләмегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.